Пәйгамбәргә икенче вахи килә. Вәлә ин шакартум ла азиданнакум. Шөкр кылганга күрә без аңа аны байлыкны калдырып арттырабыз. Һәм ул гомеренең сонына кадәр бай булып яшәде бу кеше. Димәк, безнең кулыбызда бер байлык, бер нигъмәт бар икән, без шөкр кылырга тиеш, шөкерле булырга тиеш. Һәм бу шөкергә Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Арттырып бирермен, арттырып бирермен. Әгәр дә шөкр мафһум мухалиф, китапларда шулай килә, мафһум мухалиф, әгәр дә шөкр кылмасам, димәк, Раббыбыз безнең кулыбыздан бу нигъмәтне алачак. Шулай бит? Телебез онытыла икән, без гаепле. Динебез юкка чыга икән, кем гаепле? Без гаепле булабыз, җәмәгать. Шуңа күрә беренче чиратта без мөселманнар, икенче чиратта кем нәрсә әйтер, мин башкорт, юк, мин татар, шуны да онытмаска кирәк. Ягъни икенче төрле әйткәндә үз туган телендә сөйләшү ул гыйбадәт. Әгәр дә син шулай уйласаң, мин Раббыбызның әманәтне сакларга тырышам, балаларыма тапшырырга тырышам. Бигрәк тә безнең телләребездә китаплар укысак, мәсәлән, революциягә кадәр Казанда гына 30 мең төрле китап басылды. 30 мең төрле китап. Любой фәндә, тәфсир булсын, акаид булсын, фикых булсын, һәр бер фәндә үзебезнең китапларыбыз бар, җәмәгать. Гарапча без өйрәнәбез, әле юк, ул билгеле түгел. Чөнки теге олы кеше булсак, ул катлаулы тел бик авыр. Ләкин үзебезнең теге башкортча булсын, татарча булсын, иске имланы өйрәнә алсак, иске китапларыбызны укый алсак, һәр темага язылган китабыбыз бар дигән сүз. Зур тәфсирләр дә бар, фикых китапларыбыз да бар, бары тик безгә аны өйрәнеп укырга калды, шулай бит? Диңгез сыман белемебез бар, җәмәгать. Шуңа күрә туган телләребезне саклыйк, өйрәник, һәм бу Раббыбызның әманәте. Алла сакласын. Әгәр дә без аны сакламасак, хаин, ягъни предатель кебек булып, Алла субхана ва тааля, Алла сакласын, шулай безне язмасын.